2020 елда районыбызда социаль-икътисадый үсеш дәвам итеп, һәр тармак төрле инновацияләргә нигезләнеп эшләде. Республикабыз һәм районыбыз үсешенең төп юнәлешләре 2030 стратегиясенә салынган. Аның нигезендә эре проектлар тормышка ашырылды. Яңа балалар бакчалары төзү, мәктәпләрдә, көллияттә Хан академиясе методикасы, яңа уку стандартларын гамәлгә кертү, аграр көллиятнең яңа ресурс үзәген файдалануга тапшыру, авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре өчен стажировка мәйданы, Сөт бизнес академиясе ачылу, күп функцияле үзәкләр булдыру, юллар салу, халыкның, аеруча яшь гаиләләрнең торак шартларын яхшырту, яр буйларын төзекләндерү һәм парклар булдыру, тотрыклы интернет, элемтә белән тәэмин итү, урам яктырткычларын модернизацияләү, роботлаштырылган сөт комплекслары төзү, терлек азыгы үзәге, илебездә иң олылардан саналган кәҗә фермасы, күркә йомыркасы инкубаторы, чистарту корылмалары җитештерү цехы оештыру, туристик маршрутлар булдыру, туристик бизнесны үстерү һәм башкалар. Әлбәттә, киләчәктә дә эш барачак. Байлар Сабасында яңа мәктәп файдалануга тапшыру, сәләтле балалар мәктәбенә интернат булдыру, кан әйләнешенең бозылуы белән авыручыларны дәвалау өчен бүлек төзү, Иләбәрдә чаңгы спорт төрләре белән шөгыльләнү комплексы булдыру, сөт-май комбинатына инвестор җәлеп итеп, җитештерү циклын модернизацияләү, иң олы проектларыбыздан. Әмма стратегиянең иң мөһим күрсәткече, кеше капиталын үстерү, әлегә тиешле дәрәҗәдә түгел. Районда халык саны динамикасы соңгы елларда тискәре. Узган ел районда барлыгы 129 пар өйләнеште, 413 бала дөньяга килде. 2019 ел белән чагыштырганда туучылар саны 46-га артты. Кызганычка каршы, үлүчеләр саны үткән елда 473, алдагы елга карата 93 кә күбрәк. Авыл җирендә яшәү өчен барлык уңайлыклар тудырылуга карамастан, районыбызда әлегә миграцион кимү күзәтелә. Районның 39 балалар бакчасында 2192 бала тәрбияләнә, 23 мәктәптә 3906 укучы белем ала. Бердәм дәүләт имтиханнарында район буенча 97 югары балл исәпләнә. Бу соңгы елларда иң яхшы нәтиҗә. Төп фәннәрнең берсе, рус теленнән уртача күрсәткеч республика белән чагыштырганда 3, математиканың профиль дәрәҗәсеннән 8 баллга югарырак. 2019-20 уку елында Бөтенроссия фән олимпиадалары нәтиҗәләре дә куандырырлык. Республика этабында 50 укучы призер, 5 җиңүче, региональ этапта 8 призер, 7 җиңүче, республика күләм Путь к Олимпу олимпиадасында 12 призер, Өч җиңүче булды. Укыту һәм тәрбия эшен туган телдә оештыру буенча иң яхшы балалар бакчасы республика күләм конкурсында Саба 5 номерлы Бәләкәч балалар бакчасы 500 мең сум күләмендә грантка ия булды. 2020 елда Демография милләт проекты буенча Иләбәр авылында 50 урынга исәпләнгән балалар бакчасы сафка бастырылды. Әлеге төзелешкә 88 миллион 500 мең сум акча бүленеп бирелде. Курсабаш мәктәбендә 47 миллион, Юлбат төп мәктәбе һәм балалар бакчасында барлыгы 36 миллион 500 мең сумга капиталь ремонт эшләре башкарылды. Мәгариф оешмаларына агымдагы ремонт өчен өстәмә җирле бюджеттан 12 миллион сум акча бүленде. Шулай ук белем бирү оешмалары өчен җирле бюджеттан 7 миллион 800 мең сумлык җиһазлар кайтарылды. Бу уку елыннан башлангыч сыйныф укучылары бушлай кайнар аш белән тәэмин ителә. Шулай ук өч һәм аннан күбрәк балалар тәрбияләүче гаиләдән булган укучылар, мөмкинлекләре чикле булган укучылар өчен түләүсез кайнар ризык ашатуны оештыру дәвам итә. Бишенче-унберенче сыйныф укучыларын ашату өчен һәр балага бер көнгә өстәмә 11 сум 85 тиен бүленеп бирелде. 2020 елда район бюджетыннан бу максатларга 6 миллион ярым сум акча юнәлдерелде. Саба аграр көллиятендә 373 студент белем ала. Аларга техник-механик, бухгалтер-экономист, төзүче һәм электрик, повар, эретеп ябыштыручы, машина, трактор таныклыгы алу буенча укулар алып барыла. Мәгариф идарәсе линиясе буенча районда ике өстәмә белем бирү оешмасы эшләп килә, Балалар иҗат үзәге һәм Балаларны сәламәтләндерү белем бирү үзәге. Аларда барлыгы 116 берләшмәдә 1740 укучы төрле юнәлештәге түгәрәкләрдә шөгыльләнә. 2020 елның Икшермә кадет интернат мәктәбе базасында урнашкан Кояшкай стационар лагеренда ике сменада барлыгы 154 бала ял итте. Мәктәп яны лагерьларында көзге һәм кышкы чорда 1786 бала өчен актив ял оештырылды. 14 август көне республика күләм үткән август киңәшмәсе кысаларында якындагы авылларда урнашкан мәктәпләрдәге укучыларны база мәктәпләренә йөртү өчен районга 22 урынлы 10 Ford Transit автобуслары тапшырылды. Шулай ук 11 урынлык бер Газель автобусы кайтты. Район бюджетыннан мәгарифкә 889 миллион сум күләмендә акча бүлеп бирелде. Хәзерге вакытта Саба районында 10111 пенсионер, 4134 инвалид, шул исәптән 239 физик мөмкинлекләре чикләнгән бала яши. 2020 елда социаль яклау органнары аша 13333 кеше 170 миллион күләмендә ярдәм алды. Авылда яшәүче гаиләләргә беренче баласын 25 яшькә кадәр тапкан 64 әни берьюлы түләнә торган 50 мең сумлык ярдәмгә ия булды. Өченче баласын тапкан 14 әнигә берьюлы түләнә торган 100 мең сумлык ярдәм күрсәтелде. 2020 нче ел ахырына районның хезмәт һәм халыкны эш белән тәэмин итү үзәгендә официаль рәвештә 133 эшсез кеше теркәлде, ягъни халыкның икътисади актив санына карата 0,84 процент. Хезмәткә яраклы яшьтәге инвалидларның 39 проценты бүгенге көндә эшкә урнашкан. 433 бала 184 оешмада җәйге ялларында хезмәт куйдылар. Пенсиянең уртача күләме 13395 сум тәшкил итте. 2019 ел күрсәткече белән чагыштырганда 5,9 процентка үсте. Саба район почтамты 63 миллион сумлык халыкка хезмәт күрсәтеп, 61 мең данә интернет-заказ һәм посылка китерүне башкарды. Демография милли проектының Өлкән буын проекты кысаларында махсус автотранспорт авыл җирлегендә яшәүче 65 яшьтән өлкән 1012 абый-апаны районыбызның сәламәтлек саклау учреждениеләренә алып килергә ярдәм итте. Бүгенге көндә районда өч әби-бабаебыз 100 яшен тутырып матур гына тормыш күрә. Социаль хезмәткәрләрнең эшләрен тагын да мобиль рәвешкә китерү максатыннан 33 хезмәткәргә мобиль планшетлар бирелде. 2020 елда социаль учреждениеләрдә 100 миллион 500 мең сумлык ремонт эшләре башкарылды. Тургай балалар социаль приютының төп бинасында реконструкция эшләре уздырылды. Бина яңадан үзгәртеп корылды һәм ике катлыга әйләнде. Медицина өлкәсенә килгәндә, узган ел моңа кадәр кешедә күзәтелмәгән коронавирус штаммы ковид-19 пәйда булды. 2020 елда 1793 кешедә авыру билгеләре ачыкланды. Коронавирус пандемиясе буенча районда вәзгыять тотрыклы сакланса да, инфекция үзенең барлыгын сиздереп таралуын дәвам итә. Шуңа күрә бүгенге көндә саклануның бердәнбер ышанычлы юлы булып вакцина ясату санала. Районның сәламәтлек саклау өлкәсендә 72 табиб һәм 241 урта медицина хезмәткәре эшли. 2020 елда табиб-эндокринолог, неонатолог, уролог һәм ике участок терапевты эшкә килде. Халыкка медицина ярдәмен район үзәк хастаханәсе, участок хастаханәсе, ике табиблык амбулаториясе һәм 41 фельдшер-акушерлык пункты күрсәтә. Аларның материаль-техник базалары ел саен ныгытыла. Барысында да кирәкле җиһазлар булдырылган. 2020 елда Сабабаш авылында 3 миллион 300 мең сумга яңа модульле фельдшер-акушерлык пункты төзелде. Дәвалау-диагностика максатларында мәҗбүри медицина иминиятенә 293 миллион сум, республика программасы буенча 19 миллион 250 мең сум субсидия бүлеп бирелде. Федераль субсидия 11 миллион 150 мең сумны тәшкил итте. Медицина җиһазлары алу өчен 7 миллион сум күләмендә, шуның эченнән 5 миллион 300 меңе видеогастроскоп алу өчен тотылды. Хастаханә бушлай ИВЛ аппаратлары белән тулыландырылды. Ковид-19 инфекциясе белән көрәшү өчен спонсорлар тарафыннан 1 миллион 500 меңлек ярдәм күрсәтелде. Авыл җирендә яшәүчеләргә медицина тикшерүләрен үткәрү өчен 2020 елда фельдшер-акушерлык пунктларына ике мобиль Лада Гранта, УАЗ Патриот машиналары, ашыгыч ярдәм күрсәтү өчен санитар транспорт Форд Транзит кайтарылды. 2020 елда мәдәният тармагына караган коллективлар төрле дәрәҗәдәге бәйгеләрдә призлы урыннар яулады. Саба балалар сәнгать мәктәбендә укучылар 3 гран-при, 125 лауреат, 161 дипломант һәм бер махсус приз белән бүләкләнделәр. Созвездие Йолдызлык ачык республика телевизион яшьләр эстрада фестивалендә Яшьлек бию коллективы икенче дәрәҗә, Дилә Хамматова беренче дәрәҗә дипломнарга ия булдылар. Ноябрь аенда Шомабас татар биюләрен башкаручыларның ачык төбәкара конкурсы узды. Бәйгедә Саба балалар сәнгать мәктәбенең Асылташ һәм Яшьлек бию коллективлары җиңүче булып табылды. Казан сөлгесе бишенче халыкара җыр-бию сәнгате фестивалендә район мәдәният йорты каршында эшләүче Дулкын халык бию коллективы Гран-прига лаек булды. Уникенче дөньякүләм әдәби марафон проектында катнашып, Саба муниципаль районы республикада беренчелекне яулап, Татарстанның иң күп татарча китап укый торган район исеме һәм кубок алды. Саба районы оешуга 90 ел тулу уңаеннан туган як турында белемнәрне арттыру, якташларыбыз һәм танылган әдипләребезнең иҗатын күрсәтү, туган як, туган җир белән горурлану максатыннан Саба район мәдәният бүлеге Ямьле Саба туристик маршрут проекты тәкъдим итте. Әлеге проект аша туган ягыбызның тарихы, табигате, халкыбызның рухи һәм матди культурасы, бүгенгесе һәм узганын чагылдыручы материаллар өйрәнелде. Татар авылы конкурсына старт 2020 елның 14 февралендә бирелеп, Россиянең 15 төбәгеннән һәм бер чит илдән 400 гә якын кеше катнашты. Саба районы мәдәният бүлеге бөтен дөньяга үзебезнең авылларның матурлыгын күрсәтте, Гран-при бүләгенә лаек дип табылды. Республика мәдәният учреждениеләре арасында иң яхшы авыл мәдәният йорты номинациясендә Татар Икшермәсе авыл клубы, Килдебәк авыл китапханәсе җиңеп, йөзәр мең сум күләмендә акча оттылар. Югары Симет, Икебасу Арташ авыл мәдәният йортлары җитәкчеләре, авыл җирлегендә иң яхшы мәдәният хезмәткәре, Явлаштау авыл китапханәсе мөдире, авыл җирлегендә иң яхшы китапханәче номинацияләрендә җиңеп, иллешәр мең сум премиягә лаек булдылар. Саба районы авыл мәдәният йортлары, авыл клубларының, район мәдәният йортының материаль-техник базасын ныгыту максатыннан 8 миллион 600 мең сум күләмендә акча тотылды. Республика һәм район бюджетларыннан унөчәр миллион сум төзекләндерү эшләренә юнәлдерелде. Балалар сәнгать мәктәбенә Культура милли проекты кысаларында 7 миллион 600 меңлек музыка уен кораллары, уку материаллары, җиһазлар алынды. Кече Шыңар авыл мәдәният йорты Мәдәният илкүләм проекты ТАССР төзелүенең 100 еллыгы кысаларында капиталь ремонттан соң ачылды. Республика бюджеты хисабыннан Олы Арташ авыл клубына 5 миллион миллион 600 мең сумлык сәхнә янкормасы эшләнде. Район бюджетыннан мәдәният өлкәсенә 225 миллион сум бүлеп бирелде. Районыбызда алты спорт учреждениесе һәм бер яшьләр үзәге эшли. Ел дәвамында районда Бөтенроссия һәм республика дәрәҗәсендәге ярышлар үткәрелде. 2020 елның 18 гыйнварында Байлар Сабасында чаңгы ярышы Тимерман спорт чаралары сериясенең яңа сезонының беренче ярышы, төнге чаңгы ярышлары булып узды. Өстәл теннисы буенча сәламәтлекләре чикләнгән спортчылар арасында Татарстан Кубогы Бөтенроссия ярышлары, бадминтон буенча Саба Open Бөтенроссия яшүсмерләр рейтинг ярышлары үтте. Узган елда Саба районында картинг буенча дүрт республика һәм ике Бөтенроссия ярышлары үткәрелде. Районыбыз спортчысы Зилә Батыршина стендка ату буенча халыкара класслы спорт мастеры исемен яулады. 2020 елда район пенсионерлары Третий возраст спартакиадасында беренче урынга лаек булдылар. Татарстан Республикасы чемпионаты нәтиҗәләре буенча мөмкинлекләре чикләнгән затлар арасында Саба районы гомумкоманда зачетында беренче урынны алды. Районыбыз спортчылары 14 спорт төреннән торган республикакүләм сәламәтлек спартакиадасында катнашып, гомуми зачетта җиңүгә иреште. Саба муниципаль районы республикада үткән ел спортчысы 2020 чарасында өч номинациядә җиңүче булды. Шуңа өстәп, район башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов шәхси үрнәк номинациясендә җиңүче булып танылды. Безнең районыбыз спортчысы Регина Галиәхмәтова бадминтон буенча Европа беренчелегенең бронза медале иясе, Олимпия спорт төрләре номинациясендә бүләкләнде. Районыбызда Яшьлек яшьләр үзәге, экопатриотик клуб, Саба аграр яшьләр берләшмәсе, Яшь гвардия оешмасы, аграр көллият базасында КВН командасы нәтиҗәле рәвештә эшләп килә. Шулай ук 995 волонтер теркәлгән. 2020 елда Саба муниципаль районы Советы каршында Яшьләр парламенты оешты, 40 яшь депутат сайланды. 2020 елда Байлар Сабасының Пушкин урамында баскетбол һәм волейбол майданчыгы сафка басты. Район бюджетыннан спорт системасына 260 миллион сум бүленеп бирелде. 2020 елда барлыгы 1 миллиард 300 миллион сумлык төзү-монтаж һәм ремонт эшләре башкарылды. Республика программасы буенча Олы Шыңар авыл җирлеге өчен бина төзелде. Гомуми суммасы 5 миллион 800 мең сум булды. Саба муниципаль районы биләмәсендә республика акчасы хисабына авыл урамнарына 20 миллион сумга вак таш түшәлеп, юлларны төзекләндерү эшләре башкарылды. Шулай ук Сабада һәм Шәмәрдәндә асфальт юлларны төзекләндерү эшләре дә 105 миллион сумга үтәлде. Район территориясендә 6 чакрым юл 65 миллион сумга норматив хәлгә кертелде. Татавтодор җәмгыяте 471 миллион сумлык юл ремонты эшләре башкарды. Узган ел 26 мең квадрат метр торак мәйданнары файдалануга тапшырылды. Бу безнең район өчен соңгы биш елда иң зур күрсәткеч. АПК программасы буенча 20 авыл җирлегендә читтән килгән белгечләр өчен арендага бирелүче 63 йорт төзелде. Шәмәрдәндә һәм Сабада күпфатирлы алты торак йортта 12 миллион 600 мең сумлык капиталь ремонт эшләнде. Юлбатта яңа участокта газ кертелде. Бу эшләр газлаштыру фонды аша финансланды. 2020 елда Олы Яз, Килдебәк, Иске Мичән, Яңа Мичән, Иске Икшермә, Татар Икшермәсе авылларында урам яктырткычлары алышынды. Кызыл Мишә, Югары Утар, Сабабаш авылларында күперләр файдалануга тапшырылды. Гомуми суммасы 110 миллион сумнан артып китте. Үткән ел Таттелеком компаниясе Сабада, Лесхозда, Шәмәрдәндә йортларны оптик волокно, GPON элемтәсе белән тәэмин итте. Барлыгы 116 километр элемтә линиясе салынды, Инвестицияләр күләме 33 миллион 500 мең сум тәшкил итте. Коммуналь хезмәтләр өчен электрон түләүләр күләме буенча Саба районы 59,58 процент күрсәткече белән республикада унынчы урында тора. Бу санны арттыру максатында төрле чаралар үткәрелә. 2020 елда Саба һәм Әлмәт районнарында Я строю, мин төзим сервисы пилот рәвештә эшли башлады. Яңа портал ярдәмендә төзелеш белән бәйле барлык сорауларны чишәргә мөмкин булачак, дип көтелә. Табигатьне саклау чараларын үтәү программасы буенча Саба аша агучы Сабинка елгасының яр буйларын төзекләндерү эшләре 47 миллион сумга башкарылды. Яшелләндерү өчен күп кенә куаклыклар һәм агачлар утыртылды. Закир Йосыпов урамында урнашкан паркта 24 миллион 100 мең сумлык төзелеш эшләре башкарылды. Татарстан Республикасы Президентының Наш двор программасы кысаларында Байлар Сабасы һәм Шәмәрдәннең алты күпкатлы йорт ишегалды төзекләндерелде. Бу юнәлештә 23 миллион сум финанс тотылды. 2020 елда продукция җитештерү, эш башкару, хезмәт күрсәтү күләмнәре 14 миллиард 300 миллион сум булып, 2019 ел дәрәҗәсендә калды. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә нәтиҗәләр горурланырлык. Бөртеклеләрнең һәр гектарыннан 36,6 центнер, бәрәңгенең һәр гектарыннан 225 центнер уңыш алуга ирешелде. Барлык терлек азыгы бер шартлы терлеккә исәпләгәндә уртача 40,9 центнер әзерләнде. Район буенча 4 миллиард 717 миллион сумлык авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерелде. Узган елга карата үсеш 19 процент. Шуның эченнән игенчелек продукциясе 24 процент тәшкил итте, терлекчелек продукциясе 76 процент. Бер гектарга узган елда 86,9 килограмм тәэсир итүче матдәләрдә минераль ашламалар кертелде. Барлыгы 89 820 тонна ашлык җыйналды. Район буенча бер сыердан 8666 килограмм сөт савылды. Мөгезле эре терлекләрдән уртача 865 грамм, дуңгызлардан 619 грамм тәүлеклек үсеш алынды. Узган 2020 нче елда да терлекчелектә киң колачлы төзелешләр алып барылды, яңа тораклар сафка басты. ПМК җәмгыятенең югары технологияле роботлаштырылган 2400 баш савым сыерга исәпләнгән сөт комплексының икенче өлеше төзелеше бара. Саву комплексында 30 данә робот урнаштырылды. Игенче җәмгыятендә 200 башка исәпләнгән торакта реконструкция ясалып, яңа савым залы булдырылды. Нырты җәмгыятенең Арташ бригадасында, Курсабаш, Симет җәмгыятьләрендә, Урта Саба бригадасында яңа таналар тораклары файдалануга тапшырылды. Төбәк сөтчелек комплексында 390 башка исәпләнгән сыерлар торагы, Курсабаш җәмгыятендә ике саву роботы белән 200 башка исәпләнгән торак төзелеше тәмамланды. Республиканың авыл хуҗалыгы биналарын ремонтлау һәм реконструкция программасы буенча 2020 нче елда 100 башка исәпләнгән алты торакта һәм 200 башлык алты торакта, биш машина-трактор паркында, ике ашлык саклау складларында капиталь ремонт эшләре башкарылды, өч силос-сенаж чокыры ясалды. Барлыгы 88 миллион 400 мең сумлык эш башкарылды, 26 миллион 600 мең сумлык дәүләт ярдәме күрсәтелде. Узган ел авыл хуҗалыгы предприятиеләренең техник паркын яңарту һәм терлекчелектә югары технологияләр кертү максатыннан 371 миллион сум акча тотылды. Үткән ел районыбызга югары уку, урта махсус белем бирү йортларын тәмамлап биш инженер, биш ветеринария табибы, бер зоотехник, бер бухгалтер кайтты. Яшь белгечләргә ел дәвамында 4 миллион 200 мең сумлык дәүләт ярдәме күрсәтелде. Район территориаль продукты күрсәткеченең 17 проценты сәнәгать тармагына туры килә. Бу тармакта эшләүче предприятиеләр көче белән 2020 нче елда барлыгы 2 миллиард 400 миллион сумлык продукция җитештерелде. Кече һәм урта эшмәкәрлек район тулаем территориаль продукциясенең 36 процентын били. Район буенча инвестицияләр күләме 3 миллиардка якын булды. 2020 нче ел нәтиҗәләре буенча уртача еллык хезмәт хакы 8 процентка артып, 28 мең сумны тәшкил итте. Барлыгы ел башына районыбызда 686 шәхси эшмәкәр һәм крестьян-фермер хуҗалыклары, 302 кече һәм урта предприятие теркәлгән. 2020 нче елда 14 крестьян-фермер хуҗалыгы, бер җитештерү кооперативы 125 миллион 500 мең сумлык ярдәм алды. Биш крестьян-фермер хуҗалыгы җиләк-җимеш үстерү, өчесе мөгезле эре терлек симертү, икесе сөтчелек фермасы, берешәре сарык һәм ат үрчетү фермалары төзү, балык үрчетү һәм яшелчә үстерү юнәлешләрендә үзләренең эшчәнлеген башлап җибәрде. Шулай ук шәхси хуҗалыкларга терлекләр үрчетү максатыннан 13 миллион 300 мең сумлык республика бюджетыннан субсидия бирелде. Узган елны дүрт сәнәгать паркы тотрыклы эшләвен дәвам итте. Саба индустриаль паркында беренче чират барлык коммуникацияләр белән тәэмин ителгән 38 гектар урын файдалануга тапшырылды. Әлеге мәйданда Казахстаннан BHB System компаниясе төзеп биргән бинада вентиляция һәм кондиционер җиһазлары җитештерү заводын файдалануга тапшырды. Хөкүмәт программасы ярдәме белән Иген кооперативы югары сыйфатлы азык җитештерү заводы төзелешен һәм аны җиһазландыруны тәмамлап килә. Саба Техмаш компаниясе авыл хуҗалыгы машиналарына детальләр эшләп чыгару заводы бинасын төзергә кереште. Агымдагы елда яңадан ике резидент Саба индустриаль паркында үзләренең сәнәгать җитештерү проектларын башлап җибәрергә тора. 2020 нче елда сәнәгать роботларын булдыру, сәнәгать линияләрен автоматлаштыру максатында Саба Роботикс компаниясе оештырылды. Компания вәкиле Халыкара Кука укыту үзәгендә укып кайтты, шулай ук үткән ел сәнәгать роботы сатып алынды. Эшмәкәрлекне үстерүнең яңа юнәлеше булып үзмәшгульлек санала. Хәзерге көндә районда һөнәри керем, салым түләүче булып меңнән артык кеше теркәлгән. 2020 нче ел дәверендә үзмәшгульләр тарафыннан 1 миллион 230 мең сум салым кертелде. Пандемия белән бәйле ярдәм чараларын аеруча зыян күргән өлкәләргә кергән 99 процент кече һәм урта эшмәкәрлек субъектлары алды. Аларның иң популяры, хезмәткә түләүнең минималь күләмендәге субсидия булды. Нәтиҗәле ярдәм чаралары өчен хөкүмәтебезгә рәхмәтебезне белдерәбез. Районда 2020 нче елда 199 җинаять эше теркәлде. Җинаятьләрнең 87 проценты ачылды. Авыр һәм аеруча авыр җинаятьләр саны 31 не тәшкил итте. Коронавирус белән бәйле кагыйдәләрне үтәмәгән өчен 1334 гражданга карата штраф салынды. Прокуратура һәм суд вәкилләре пандемия шартларында үзләренең вазыйфаларын нәтиҗәле рәвештә үтәде. Йөкләмәләренең күпкә артуына да карамастан, район территориясендә тәртип сакланды. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган өчен 20518 беркетмә төзелде. Шул исәптән аек булмаган хәлдә транспорт чаралары белән идарә иткән 87 йөртүчегә. Кагыйдәләр үтәмәүнең 70 проценты видеоаппаратура ярдәмендә ачыклана. Кызганычка каршы, үткән елда юлларда барысы 21 авария теркәлеп, аларда биш кешенең гомере өзелде һәм 22 кеше имгәнде. Хисап чорында районда 33 янгын очрагы теркәлде, бу былтыргыдан ундүрткә артыграк. Аларда ике кеше үлде, ике кеше тән җәрәхәтләре алды. Матди зыян суммасы 3 миллион 700 мең сумны тәшкил итте. Узган елны район Советы каршындагы балигъ булмаган балалар һәм аларның хокукларын яклау комиссиясенең 26 утырышында 256 материал каралды. Бүгенге көндә районыбызда социаль яктан куркыныч даирәдә калган 14 гаиләдә 27 бала көн күрә. Барлыгы 8 бала балигъ булмаган балалар комиссиясендә учетта тора. 2020 нче ел йомгаклары буенча муниципаль милек 7 җир кишәрлекләрен сатудан һәм арендага бирүдән район бюджетына 13 миллион 730 мең сум акча керде, планга карата 140 процент. Районда теркәлгән юридик һәм физик затлар тарафыннан үткән елда бөтен төр бюджетка һәм бюджеттан тыш фондларга барлыгы 3 миллиард 500 миллион күләмендә салымнар һәм җыемнар түләнде. Шул исәптән федераль бюджетка 967 миллион сум, республика бюджетына 378 миллион сум, җирле бюджетка 1 миллиард 111 миллион сум акча күчерелде. Иминият кертемнәре 1 миллиардтан артыкны тәшкил итте. 2020 нче ел ахырына суд приставлары тарафыннан бурычлы затларга карата барлыгы 25758 эш ачылды. Әҗәтләр 303 миллион күләмендә теркәлде. Каралган эшләрнең 14691-е ахырына кадәр җиткерелеп, 105 миллион сум бурыч түләтелде. Ветеринария берләшмәсе башкарма комитет карары нигезендә 88 эткә стерилизация ясады. Район бюджетыннан этләр санын көйләү максатларына өстәмә 257 мең сум юнәлдерелде. 2020 нче елда авыл һәм Саба шәһәр җирлекләре тарафыннан Халыктан 7 миллион 372 мең сум үзара салым җыйнап алынды һәм төзекләндерү, башка кирәк-яракларга тотыр өчен республика бюджетыннан өстәмә 29 миллион 490 мең сум акча бирелде. Узган ел конкурслар, аукционнар үткәрү нәтиҗәсендә муниципаль ихтыяҗлар өчен барлыгы 713 миллион 500 мең сумлык 634 контракт төзелде. Заказлар урнаштырудан алынган икътисадый файда 28 миллион сум тәшкил итте. Биржа мәйданчыгы агрегаторы аша 11 миллион 400 мең сумлык 865 килешүгә кул куелды. 8,5 процент күләмендә акча экономияләнде. Саба районы җирле үзидарә органнары эшчәнлеген бәяләүче Министрлар Кабинеты раслаган 26 күрсәткечне үтәү буенча 2020 ел нәтиҗәләре буенча республикада икенче урында. Пандемия булуга карамастан, районыбыз халкы Аллаһы Тәгалә кушкан иман юлыннан атлый бирде. 2020 елның 2 августында Елыш авылында мәчет ачылды. Байлар Сабасы Җәмигъ мәчетендә район хакимияте ярдәме белән ремонт-реставрация эшләре башкарылды. Мишәбаш авылы мәчетенә капиталь ремонт ясалып, манарасына яңа ай кую тантанасы булып узды. Өтернәс авылында һәм Байлар Сабасының Тынычлык урамында урнашкан мәчетләрдә, Шәмәрдән бистәсендә яңа чиркәүдә төзелеш эшләре дәвам итте. Явлаштау мәчетенең 95 еллыгы тантаналы шартларда билгеләп үтелде. 2020 нче ел зур юбилейлар елы булды, Бөек Җиңүнең 75 еллыгы, ТАССР оешуга 100, районыбызның 90 еллыгы. Пандемиягә бәйле вәзгыять барлыкка килү сәбәпле, юбилей чаралары үзгә рәвештә үткәрелде. Илебез халкы белән бергә районыбызда яшәүчеләр дә Бөек Җиңү көнен зурлап билгели. Тугызынчы май көнендә Иске Икшермә, Татар Икшермәсе, Көек, ә 24 нче июньдә Чәпки-Саба авылларында Бөек Ватан сугышында һәлак булган авылдашларының исемнәрен мәңгеләштергән монументлар ачылды. Шулай ук Байлар Сабасында әфганчылар истәлегенә һәйкәл булдырылды. Районыбыз ТАССРның 100 еллыгы флагы эстафетасында катнашты. Ел дәверендә төрле чараларда ТАССРның 100 еллыгы истәлек билгесе белән 60 райондашыбыз бүләкләнде. Ел дәверендә узган чараларның һәрберсе диярлек истәлекле даталарга, шул исәптән районыбызның 90 еллыгына багышланган иде. Пандемиянең актив таралган чорында республика җитәкчелеге тарафыннан Ярдәм янәшә акциясе оештырылды. Акция кысаларында волонтерларыбыз ярдәме белән мохтаҗ райондашларыбызга 557 данә ризык җыелмалары дүрт тапкыр тапшырылды. Шулай ук дүрт һәм аннан күбрәк балалары булган гаиләләргә дә ризык җыелмалары бирелде. 2020 нче елда Конституциягә үзгәрешләр кертү буенча Бөтенроссия тавыш бирү тарихи вакыйга булды. Татарстан Республикасы Президенты сайлауларында якташыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнеханов эшчәнлеген 95 процент райондашыбыз хуплады. Җирлек башлыклары, район хакимияте җитәкчелегенә карата да ышаныч күрсәтелде. Районыбызның 96 процент татар милләтле халкы ана телендә аралаша. Саба таңнары газетасы чит илләрдәге 82 татар диаспорасы белән элемтәдә тора. Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе тәүлек буе район халкы белән татар телендә әңгәмә кора. Максатыбыз, телебезне камил белү, туган телдә аралашу, балаларыбызда телгә карата кызыксындыру уяту һәм милләтара дуслыкны какшатмыйча, дустанә мөнәсәбәттә алга таба бердәм атлау.